Hürmetli televizor караучылар, чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм котлау хатын тыңларга без зәңгәр экраннар каршына Шулпыш авылында гомер итүче Гафиятова Венера Нуретдин кызын дәшеп калабыз. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телевидениесе хезмәткәрләре. Олышыңар авылында туып үскән һәм узак еллар Олышыңар авыл советы секретаре булып эшләп, лаеклы ялга чыгып, хәзерге вакытта Шулпыш авылында Габделхай Жизни белән тормыш итүче бердән-бер сөекле һәм олы йөрәкле, барыбызга да терәк һәм кирәк булып, әниебез урынына калган апабыз, сеңлебез Гафиятова Венера Нуретдин кызының 19 февраль көнне олы бәйрәме, 75 яшь тулган көне юбилейы. Кадерле туганыбыз, сине шушы 75 яшьлек туган көнең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Иң кадерлесе сәламәтлек телибез. Йөрәгең һәр вакыт шулай яшь булсын, күңелең картаймасын, ярдәмчел, кешелекле, сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, киң күңелле, ачык йөзле, уңган бит син. Шушы күркәм сыйфатларыңны җуймыйча, борчу хәсрәтләр күрмичә, гомереңне үз аякларыңда йөреп, тынычлыкта, муллыкта, сәламәтлек белән, күңел тынычлыгында үткәрергә язсын. Киләчәктә дә шулай улы йөрәкле, көчле рухлы һәм юмарт булып кал. Тормышың матур, өстәлләрең һәр вакыт тулы һәм түгәрәк булсын. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Туганыбыз, гомер бәйрәмеңдә сине котлап, бары тик ныклы саулык һәм иминлек телибез. Тормышыңның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Киләчәктә дә бәрәкәтле, мул тормышларда туганлык җепләрен өзмичә, гел шулай матур итеп аралашып, бер-беребезне хөрмәт итеп яшик. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарың исеменнән Арчада яшәүче сеңлең Альфира диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе Гафиятова Венера Нуретдин кызы, сезне ихлас күңелдән юбилейыгыз белән тәбрик итәбез. Иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә сезне саулыктан аермасын. Тигезлектә, алга табада, якыннарыгызның кадер-хөрмәтендә, матур тормышта яшәүләрне Ходай насыйп итсен. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам,
булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Җырлы бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Әтиле әниле көчле пар канатлар сынаулардан саклый давылда. Әти әни нинди җылы сүзләр, мәрхәмәтле йөрәк аларда. 24 февральдә пар канатыбыз, яклаучыбыз, яраткан әтиебез, Шәмәрдән авылында яшәүче Кәримов Илдус Габделхак улына 72 яшь тула дип башлана безнең бу хатыбыз. Шәмәрдән авылында озак еллар яшәсә дә, бала чагы, яшьлеге, туган авылы югары симеттә үтә аның. Гаиләдә 4 бала үсәләр, абыйсы, сеңелләре авылдан еракка китеп тормыш коралар. Әтиебез гореф-гадәт буенча төп нигездә кала. 23 февраль бәйрәме белән дә котларга була әле аны, чөнки егет бурычын үтәп, диңгез флотында хезмәт итә, илебезне саклауга үзенең өлешен кертә. Армия сафларыннан кайткач, туган авылында колхозда эшли. Юлында озын кара чәчле, яңа мишән суларын эчеп үскән Суфия очрагач, Чаллыда эшләгән җиреннән кире туган ягына кайтып, тормыш юлын бар тик аның белән дәвам итәргә тели. Аларның бер артлы 3 балалары туа. Гомер әкренләп дәвам иткәндә, бер дә уйламаганда алар бөтен гаиләләре белән Шәмәрдән бистәсенә күченеп киләләр һәм хәзерге көнгәчә шунда гомер итәләр. Әтиемә егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән әйтем туры килә. Нинди генә эшкә тотынса да, җиренә җиткереп башкара ул. Шәмәрдәнгә килгәч, шофер һөнәрен төзүчегә алыштырып, лаеклы ялга чыкканчы төзү хезмәтендә эшли. 3 баланы үстереп, олы тормыш юлына озатты. Кадерле әтиебез, сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Олы җанлы, сабыр холыклы, киң күңелле, безгә һәр вакыт төпле киңәшләрен биреп яшәүче, балалар дип торучы кадерле әтиебезгә бәхетле көннәр, күңел тынычлыгы телибез. Һәр вакыт шулай мәрхәмәтле булып, туганнарыңны кайгыртып, яратып яши белүең белән үрнәк син. Әниебез белән бергә балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтен күреп, муллыкта, кайгы-хәсрәтсез, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Син бит киң күңелле, ярдәмчел, горурланырлык бабай. Чөнки балаларыбызны кечкенә вакытыннан үстерергә, карашырга, тәрбияләргә зур өлешеңне керттең. Кунакка килгән саен иң беренче бабайларын кочалар. Бабайлары диванда утырып торса, Раяз бер ягына килеп утырып, бабасы аны кочакласа, Ралинә икенче ягына килеп утыра. Шуңадырмы телләре дә бабай дип ачылдаларның. Хәзердә гел булышлыгыңны тоеп яшибез. Барысы өчен дә зур рәхмәт сиңа. Нинди генә мактау, кадерләү, иркәләү сүзләре әйтсәк тә, безнең әтиебезгә аз булыр кебек. Аның кебек матур, аның кебек гадел, аның кебек туганчыл, аның кебек аталарча кайгырта белгән әтиләр булганда, без, балалар, барыбыз да бәхетле. Тигез канатлы, тату гаиләдә үсүебез белән шиксез бәхетлебез. Киләчәктә дә бергәләп, тату тормышта, гаилә учагының җылысын тоеп, бәхетле яшәргә язсын. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып, өйгә кайтып кергәч, каршы алу өчен әти, әни бар. Әти булган йортның бәхете зур, әни анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Синең барлыгыңны тоеп яшәү, бу дөньяда әти бик рәхәт. Без бәхетле җирдә син булганга, барысы өчен сиңа зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән кызың Гөлназ, улың Илназ гаиләсе исеменнән, тормыш иптәшең Суфия, улың Алмаз, киленең Альбина, оныкларың Ралина, Раяз һәм Риназ диелде котлау хатында.
Хөрмәтле Шәмәрдән авылында яшәүче Кәримов Илдус Габделхак улы, сезне туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да исәнлектә, саулыкта тормыш ямен күреп, якыннарыгызның игелегендә, балаларыгыз, оныкларыгыз рәхәтендә матур гомер итүләрне Ходай насыйп итсен. Тормыш иптәшегез белән тигезлектә, күгәрченнәрдә гөрләшеп, узан гомер кичерегез. Ömür tüyanın tələrində əti əni bar şilək Durmuş alıb barğanlarda balamı deyip yanğanlarda İkisi birgə kirək Müldürəmə şiləkləri Əli bar yürəkləri Əni yanında əti bar Əti yanında əni İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Kuşlarday sayraşıb üstük Ömrü kiyeni təgizdə Şaypalamadı bar şiləklər Bir yıldan bir adımda Atlauğa ikigizdə Müldürəmə şiləkləri Əli bar yürəkləri Əni yanında əti bar Əti yanında əni İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Yaşamadıgız da bitsiz 50 düşün İndi yaşasagiz idi Uçurgan kuşlarıgızның Toyup ihtibar kışın Müldürəmə şiləkləri Əli bar yürəkləri Əni yanında əti bar Əti yanında əni İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Tügülməstin bar şiləklər Tügülgən tulıq bulmaz Qaysıgız bulmaganda da İkigiz bar şapta kebik Değil biz жылы bulmaz Müldürəmə şiləkləri Əli bar yürəkləri Əni yanında əti bar Əti yanında əni İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Алдагы көннәрдә дә җырлы бүләк тапшыруына сездән котлау хатларын көтеп калабыз. Якыннарыгызны матур бәйрәмнәре белән бергәләп тәбриклик. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Чын күңелдән барыгызны да бәйрәмнәр белән ялларыгызны күңелле үткәрегез.